Әссәләму алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Тарихи әңгәмәләребез циклын дәвам итәбез һәм бүгенге темабыз Урта гасыр төрки-татар музыкасы. Шул уңайдан студиябезнең экспертларын сезнең игътибарга тәкъдим итәм. Казан дәүләт консерваториясенең татар музыкасы һәм этномузыка белеме кафедрасы доценты, сәнгать фәннәре кандидаты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Геннадий Михайлович Макаров һәм аның шәкерте Алпар ансамбле җитәкчесе, уен кораллары белгече, этномузыкант Алмаз Әсхәдуллин. Хәерле көн, исәнмез, хөрмәтле кунаклар. Алмаз, сөенеч белән шурсында өстәп куям, Геннадий Михайловичның шәкерте шулай ук миндә, Казан консерваториясендә, ул безгә инструменталь культура нигезләрен укыткан иде. Һәм әңгәмәбезнең темасын әйттек. Иң беренче сорау, Геннадий Михайлович, сезгә булыр инде. Урта гасыр татар музыка сәнгате дигәндә без ниләр булганын күз алдына китерәбез. Бу әлбәттә шур белән бәйләнеп каралырга тиештер. Нинди чыганаклар аша аларны белергә мөмкин? Бүгенге көндә без бай мәдәни мираска иябез. Шулар арасында безнең урта гасыр татар әдәбияты тарихы бар һәм ул яхшы гына өйрәнелгән. Әмма әле урта гасыр татар музыкасы дигән төшенчә моңа кадәрле бик кулланышка кирми иде, әмма инде хәзерге заманда без аны һаман да ешрак күп телгә алабыз. Һәм төрле фәннәр тарафыннан бит өйрәнелә килә бит. Һәм дә моның нигезе бар. Татар музыкасының урта гасыр дәврендә безнең хан сарайларында үсеш алган музыка, шигърият, вокаль әсәрләр һичшиксез булган. Һәм дә аны элитар сәнгать булган. Бу әлбәттә безнең урта гасыр татар музыкасының бер матур этик тарихи сахифалары. Монда без элитар музыка дидек, хәтта татар урта гасыр татар классик музыкасы дип тә әйтергә нигез бардыр, чөнки без классик шигърият булгач, ул бит инде җырланган, көйләнгән, димәк аның көе дә булган. Һәм ул көйләр безнең иң беренче чиратта ул Урта Азия этик мәдәни үзәкләре белән бәйле булган. Алмаз, Алпар ансамблендә кемнәр уйный, кемнәр катнаша? Безнең төркемдә төрле милләт вәкилләре бар. Алардан инде Азербайҗан достыбыз Дажгын Ибрагим Халил. Ул инде безгә шарык компоненты остазы буларак килә. Анда инде без күбрәк нашул кылкубыздан килгән скрипка, инде безнең уже заманча традицияларны торгызырга ниятлибез. Безнең аутентик скрипкада уйнау традиция үзенчә бер кызыклы. Һәм инде Базарба Бикчентаев белән дә эшләп китәбез, чөнки ул Кытайдан килгән милләттәшебез, ул да инде шул думбра уйнау осталыгын бик эштә ала, һәм инде без аның белән идегәй дастаннарын эшитәбез. Борынгы менә шул думбра уйнау традициясын торгызырга ниятлибез инде. Һәм күбесенчә дәфтә уйнаучы безнең Эрик Марковский, ул безнең скандинав якларыннан булса да инде шул диге Карелия якларыннан инде шул Себер якларыннан ул дәфтә уйнау ысулларын бик яхшы белә. Һәм инде без менә шул төркемдә шулай ук татар һәм төрки дөньяга хас булган милли культураны популярлаштырырга тырышабыз. Алмаз, менә бу кораллар турында сөйләп узыйк әле. Теге әйтәләр бит, Станиславский системасы ул сәхнәдә мылтык тора икән, ул атырга тиешле. Менә безнең өстәлдә уен кораллары бар икән, без аны һичшиксез ишетергә тиешбез. Менә кайсы нәрсәләр булар? Безнең бит инде төрле катламнар булган тарихи, инде Болгар чоры, Алтын Урда, Казан ханлыгы. Әлбәттә, һәрбер дәвергә инде махсус музыкаль культура хас булган инде. Әлбәттә, чөнки Геннадий Михайлович чыганакларыннан да таянып әйтә алам. Шул сарай музыкасы үз шарык компаниясына күбрәк таянган. Болгар чорында да ул бик көчле булган, чөнки без 10-нчы гасырдан инде динне кабул иткәч, күбрәк инде менә бу элитарный музыка дип әйтергә була инде. Элитар катламнарда инде сәнгать ул инде күбрәк шарык компаниясыннан килә. Анда инде күбрәк танбур, дәф, күбесенчә шарык илләреннән килгән канун да, ней кебек инструментларда булырга мөмкин. Әлбәттә, инде археологик яктан караганда ул инструментлар күбесенчә табылмый Болгар территориясында, чөнки безнең дингә хас булган күмелүләр ул инде музыкаль инструментларны катламда күрә алмыйбыз.
Беренчедән, ул безнең шул территория археологик яктан агачларны тире калдыра алмый. Икенчедән, инде шул әйтәм бит, ислам дине көчле булуы белән, инде без аның белән горурлана алабыз. Бер яктан, икенче яктан инструментлар инде исән калмаган. То есть аларны кешеләр белән күмеп калдырмаганнар. Ул инде күбрәк хазар культурасына хас була торган инструментлар. Шуларның борынгы катламнарга катнаша торган инструментларның берсе, менә бу кылкубыз дигән инструментны әйтеп китә алам. Шүмешкә ашаган, аны шулай да экспедиторлар язып китәләр. Георгий һәм Левек, менә шул шүмешкә ашаган инструмент булып 17-18 гасырларда Астрахан якларында уйнап килгән татарларда күрәләр. Һәм аларны язып алалар. Һәм шулай ук Идел регионына хас булып дип язып киләләр. Аның инде ике кылы дип беленә. Ул инде ат чәчләреннән була. Һәм ат кылыннан. Һәм менә бу инде өлеше ул дия тиресе. Күбесе дия тересеннән килә. Инде бездә дә дияләрдә үрчетеп килгәннәр. Урта гасырда да булганнар, инде теге Шәфик, шелковый путин узып киткән, шуңа күрә ефәк юлыннан Шуңа күрә күп кенә инструментлар да шулай ук оборотта булган, күп кулланылган. Әлбәттә, менә бу инструментка хас культура ул күбрәк тәңрешелеккә катнаша. Чөнки монда инде күбрәк диннән ерак традиция. Чөнки бу инде рухларны чакыру, җиннәрне чакыру белән бәйле. Күбрәк инде, күбрәк бу инструмент ритуал традициядә көч роль уйнаган, чөнки аның белән чыннан да дәвалап маташканнар инде. Уларның тембрында да чагыладыр дип уйлыйм. Аһәңен тыңлап карыйк әле, ничә кирәк ишетелә икән. Бу чыннан әйткәндә үзенчәлекле. Biz bunu burunғы шыр құралы десек те, Разал Әбәлиев иҗат иткән җырны ишеттегәйме. Менә дигән әйтеп яңгырый бик еракта идек без. Менә Геннадий Михайлович шунысын сорыйсым килгән иде. Менә бу коралларның реконструкцияләү барышында сез аларны кайдан табасыз? Кайдан аларны реконструкцияләйсез? Аның сызымнары бирелмәгәндер бит инде, мәсәлән, тасвирлау аша эшлисез, ничек табасыз? Мәсәлән, менә әле генә алмаз уйнаган кубыз, ул аны тасвирлыйлар, Ширимшан якларында кубызда уйнаганнар, аның көймәгә ошаган дип, һәм дә әйтәләр, аның алды ягы ачык, һәм дә ат кыллары тартылган коралда уйныйлар дип. Моннан тыш инде аның башка тасвирламалар да бар, алардан билгеле. Бу Төрки дөньяга хас уен коралы, ул нугай, башкорт, әйтик, кыргыз, казак, Каракалпак хас барысына да бер чама, бер төрле уен коралы. Шуңа күрә гомуми принциплары бар инде. Гомуми принциплары бар. Аннары моннан тыш бүгенге көндә менә безнең төбәктә, безнең якларда чуашлар аны кубыз ди. Иң кызыгы, удмуртларда шулай кубыз дип аталган милли инструментлары бар. Алар инде бүгенге скрипкага ашаган, ясалма скрипка инде, народный скрипка дибез инде. Һәм алар шуннан да аны кубыз дип атыйлар, һәм аякка, сул аякка куеп терәп уйныйлар. Борынгы традициядагы кебек сыман. Иң кызыгы, аларда ул этимологик калган, ә бездә татарларда инде югалып киткән.
Шулай ук ул аны дин белән бәйләргә була, аннары шулай ук катламлар бит инде алышынган. Тарих дәвре. Ну, мин истәп кенә әйтәм инде, керәшеннәр аны һаман да кубызлый. Димәк, ул аяк терәп без аны мондый кубызны кулланабыз, һәм дә алдагы көндә аның үсешенә мөмкинлекләр күп. Тагын бер шундый сүз әйтегез. Истәп китәсем килә, мариларда ия кубыш дигән шулай ук милли инструментлары бар. Ия дигән сүздән шул җиннең ни дип әйтергә була инде. Бесовской инструмент. Ия кубыз. Ия кубыш дип. Ия кубыжны ия кубыз дип әйтергә була. Монда элек чөнки көзгеләр куйганнар. Аларда һаман да казакларда бар, ул теге музейларында калган зур кыл кубызларында, нар кубызларында. И менә шул шуннан да менә бу шаманистик культурага хас булган инструмент күбрәк. Әмма ләкин иң кызык нәрсә, менә шул күчмә халыклар Урта Азиягә күчеп, шунда бакчалар дин кабул итә барак, суфизм белән бәйләнешеп, әүлияләргә музыкаль приношение ясаганнар, шулай ук кылкыбызда уйнаганнар. Һәм менә шул традиция берләшкән синкретизм барлыкка килгән. Күбесенчә бу инструмент инде копуз, гобуз дигән инструментларга асыл бирә. Һәм инде шарык илләрендә без аларны уже тимер кыл белән беләбез. Аларның асылы шунда. Шактый кызык. Инде менә бер шундый сәясиерәк әйбергә кирип чыгасыбыз килә, Геннадий Михайлович. Без бит инде менә гади халык, ничек? Курай булса башкортныкы, гармун булса татарныкы, менә шулай дип кабул итәбез. Ләкин сез бу фикер белән аслан механик әйтмешли мотлак килешмисез. Менә шуны әйтеп үтегез әле. Бүгенге көндә күп кенә халыклар үзләренең үзлеген ныгытыр өчен төрле этик чаралар уйлап табалар. Менә монсы безнеке, алар һичшиксез хаклы түгел. Ул шир белән безнең күп кенә халыкларда авырый, русский береза дип, башкирский курай дип, балалайка. Менә ул дөрес түгел. Әмма лән нишләтәсең, менә халык шулай, халык кына түгел, күпчелектә халыкның интеллигентлары шундый мифлар тудыралар, һәм дә халык шуңа ышана башлый. Чын барлыкта уен кораллары әгәр дә халыкка ошаса, ул аны карап тормый. Кемнеке икәнен рәхәтләнеп уйный. Урманда курай үсә икән, аны мукшыда кисеп уйный. Чувашта, татарда, урыста. Бүгенге көндә без балалайка дибез икән. Әле моннан балалайка 150 ел элек кенә барлыкка килгән. Моңа чаклы аны домрачей дигәннәр. Ул шулай ук менә бу төрки дөнья белән бәйле уен коралы. Шуңа күрә кубызда, думбрада безнең тарихи уен коралларыбыз. Һәм дә мин халыкка әйтергә, Итальян гармунны Италиядан килгән, безнеке түгел ул дип әйтмәгез. Ул безнеке. Итальяннар да дәгъва белдергән мөмкин әлеме? Ихты домраны үз итәләр, то есть язылар, эпиграфик язуларда бар, теге китапларда да язалар, хроникаларда да язалар, домрачылар дип. Әмма ләкин ул домрасы юк аның. Фактически ул тоже юктан бар кылган инструмент, теге рус халкы үзенә үзләштергән. Асылы инде шул думбра булган. Әлбәттә, бу бик борынгы инструмент, шул Алтай якларыннан барлыкка килгән инструментларның берсе, берничә мең ел элек табылган инструментларның берсе, Алтай якларында һаман да бар әле. Менә шуның бер генә хәрефкә аерма домбра һәм думбра. Менә халкыбызда да бар бит әле, ни сызгыра белмәгән, ни думбра белмәгән дигән әйтем бар халыкта. Димәк, ул элегилектән килгән. Менә бу икенче корал тур белән таныштырып үтсәгез иде, бу нинди корал? Бу чыннан да үзе думбра инде. Думбра. Димәк, без бик логик рәвештә килеп җиткәнбез. Менә инде мотор яңгырый.
Геннадий Михайлович, сез бит әле шунысын да әйтергә кирәк. Гөсләләрне халыкка кайтару буенча да байтак кына эшләр эшләдегез, шәкертләрегез бар. Хәзер инде шуны уйнаучы ансамбльләр бар әйме. Менә гөслә турында сөйләгән бик кызык бит. Беренче карашка теге без әкиятләрдән күреп үстек, русский народный инструмент дип беләбез. Үзебездә дә уйнаганнар икән бит. Әлбәттә. Керәшеннәрдә дә, татарларда да, саба аякларында уйнаганнар. Гөслә белән шундый ук хәл. Әгәр дә халыкка ошый икән, ул аны уйный. Һәм дә аны бүлешеп торырга кирәк түгел. Әгәр дә гөсләдә авыл көйләрен уйный башласалар, инде рәхәтләнеп тыңлыйбыз. Кемнеке икәнен дигәнен сүзен дә онытабыз. Алдагы көндә шулай ук гөсләчеләр тагы да күбрәк булыр, чөнки инде менә көннән-көн арта безнең гөслә ансамбльләре, гөслә уйнаучылар. Бүгенге көндә шундый вакыт җитте, хәзер без үзебезнең күп кенә югалган уен коралларыбызны яңадан тергезеп, дөньяга чыгара алабыз. Аллага шөкер, менә яшьләребез бар, менә әле безнең белән бергә утыра яшь белгечебез Алмаз, аның кебек яшьләр тагы да күбрәк булсын. Ул чакта без үзебезнең сәнгатебезне, мәдәниятебезне дәвам итербез. Чынлап та моның өчен бүгенге көндә бөтен шартлар да бар. Рәхмәт, Геннадий Михайлович. Бик әһәмиятле безгә шундый сезнең белемегез, сезнең тәҗрибәгез, без аны яшьләр инде кулга алып, ала берсә дәвам итәргә көч куябыз бөтен хәлләрдән. Һәм әлбәттә инде монда күп практика кирәк, фән дә кирәк, һәм инде яшьләр белән дә эшләү кирәк. Үзенчә бер яхшы яктан пропаганда да, чөнки моны яшьләргә төрле форматта да аңлата белергә кирәк. Ул инде аутентик традиция, әлбәттә ул фундамент булырга тиеш. Заманча яшьләргә аны төрле факторда да бирергә була, заманча музыка белән дә, бүгенге социаль чиртелләрдә дә. Ул үзе бер эш. Яңа калса бер юнәлеш, бер эш. Ул да инде шуларның бер өлеше булып торадыр. Алмаз, менә сезнең турыда сүз башлагач, сез бит әле аспирант, кайда укыйсыз һәм нинди юнәлеш буенча? Петербургта махсус бер институт истории искусствоведения дигән безнең институт бар иде, һәм шунда махсус инструментоведческий юнәлеш бар. То есть махсус менә бу инструментларны өйрәнеп, аларны классификациягә биреп, алар буенча эшләр язу буенча махсус уку йорты. Ул Петербургта шуннан да зур архив белән тәшкил итә, һәм анда безнең күп кенә милләттәшләребез дә эшләп килә. Динар Айдаровна Булатова, минем остазым була инде, хәзер аспирантурада научный руководитель. Һәм инде без менә шул максат буларак безнең милләтебезгә нинди инструментлар хас булган дигән сорау белән эшебезне башлап җибәргән идек. Һәм әлбәттә инде бик кызык шундый момент бар. Күп кенә милләтләр Совет чорында безнең республикалар дип әйтергә була инде, теге Азербайҗан, Үзбекстан, Түркменистан Совет чорында бик зур юнәлеш алалар, үсеш алалар. Аларның аутентик традициясенә кала, классик әсәрләрдә барлыкка килә, шул халык уен коралларында оркестрлар ясап, ансамбльләр ясап, аларны яңа дәвергә күтәрделәр. Һәм инде шул процессларны өйрәнәсе килә иде минем. Ләкин безнең Татарстанга кала, ул инде күбрәк домбра белән бәйле, рус инструментлары белән бәйле. Һәм инде ул да менә безнең күбрәк менә шул 100 елга кала нәрсә белән бәйле ул музыкаль культура, һәм да шул ни белән барып торабыз. Чөнки дәүләт бию ансамбльне шулай ук теге рус инструментлары кулланыла күбесенчә. Һәм инде менә шул күбрәк бәлки политический юл булгандыр, бәлки үзебезнең инструментларны яклап чыга алмаганганмы, бәлки шуннан да зур пропаганда җитмәгәндер дип уйлап, күп кенә моментлары бар, шуларны җинтекләп өйрәнергә кирәк. Һәм якындагы Башкортстанда да милли оркестрыбыз бар. Милли уен кораллары оркестры бар. Һәм дә ул милли уен кораллары оркестры яшьләргә дә академизация ягыннан да шул бу менә бу милли уен коралларыбызны укыту, өйрәнү һәм дә нидер карьерный рост булырга баскыч булыр. Геннадий Михайловичның әйтәсе сүзен беләм инде. Монда аутентик традициясе үзе бер этнографик, этномузыкология ягыннан нык өйрәнелеп, төпләп эшләр башкарылырга кирәк.
һаман да теге оркестрга омтылганчы. Әмма ләкин аларны бер-берсен ничектер алып барырга кирәк, чөнки өлкән поколениедан белеп калып, язып алып, өйрәнеп калып карарга кирәк. Анда кешеләр күбрәк кирәк. Шуның өчен бу инде оркестр үзе бер фактор булыр иде. Демәк, монда тынгысызлык булырга тиеш. Геннадий Михайлович, минем менә инде татарлар тапшыруы булгач, бу сорауны бирмәй кала алмыйм. Сез гомере буе мөнәҗәтләр өйрәндегез. Аларны җыйдыгыз, аларның структурасын бөтенесен өйрәндегез. Менә мөнәҗәтләрне ниндидер инструментлар белән кушылып башкару традициясе бармы? Әллә ул кеше тавышы үзе генә шулай әйтү тиешлеме аны мөнәҗәтне? Ислам традицияләре буенча күпчелек мөнәҗәтләрне дәф белән генә уйнаганнар. Мөнәҗәттән тыш бит әле безнең газәл, касидәләр бар, бәйтләр бар, китап көйләре бар. Шуңа күрә анда инде турыдан дин белән бәйле әсәрләрне дәф белән яраган булса, башка көйләрне әлбәттә уен кораллары белән дә башкарганнар. Бәрмә уен коралы. Бүгенге көндә без менә шушы урта гасыр китаби көйләрне дин әсәре буларак кына түгел, әле дөньяви әсәр буларак та, дөньяви сәнгать әсәре буларак та күтәреп чыгып үстерергә тиешле. Моңа җирлек тә бар, теләк тә бар. Димәк, безнең менә бу танбур, гыйҗык, нәй булсын, дәф, һәм дә башка шәрыктагы классик уен коралларын кулланырбыз. Алдагы көндә моңа җирлек тә бар, әмма бәйт мөнәҗәтләр безнең өзелми килгән традиция. Димәк, менә ул көйләрне, андагы ритмнарны без бүгенге көндә яхшы итеп өйрәнеп, аларны кулланырга тиешле киңрәк итеп. Шуңа күрә ул әйтерим зур сөенеч, зур шатлык ул. Безнең әле бәйт мөнәҗәтләрне көйләү осталыгын белүче кешеләр барлыгы. Шунда да шулай. Алар турында да хәтта бер тапшыру эшләргә мөмкин. Инде тапшыруыбызны төгәлләп, Алмаз, сезгә зур өметләр баглыйбыз. Менә Казан Нуры халык уен кораллары оркестры бар. Бәлки сез алар белән хезмәттәшлек итеп, ничектер менә шул матур ташып торган идеяләрегезне тормышка ашырырсыз. Уңышлар сезгә, барыгызга. Геннадий Михайлович, сезгә. Шулай итеп, хөрмәтле тамашачылар, бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Студиябездә кунакта Казан дәүләт консерваториясенең татар музыкасы һәм этномузыка белеме кафедрасы доценты, сәнгать фәннәре кандидаты, Татарстанның атказанган сәнгатьчесе Геннадий Михайлович Макаров һәм шулай ук Алпар ансамбле җитәкчесе этномузыкант Алмаз Әсхәдуллиннар булды. Тапшыруыбыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк, милли мирасыбызны онытмыйк.